Birleşken Garap Emirliklerinde var min Hujan Asaddin gına sudan kırı çıkarga sәләтле. Бірес, кайбер мин белгән кешеләрнең дә юеш артларын кыры итеп күрсәтергә мөмкинлекләре бар. Ә монда чыннан да законнар Коръән хәдисләргә нигезләнеп эшләнгән. Әгәр дә халык үз илендә гадел идарәгә ышанмаган булса, 50 ел эчендә камчулында менә шушындый әкияткә тиң кала үсеп чыга алыр иде микән? Хөкүмәт тарафыннан Гарап әмирлекләрендә кешеләргә бушлай медицина хезмәте, сүздә генә түгел, гамәлдә дә бушлай медицина хезмәте. Балаларына иң югары уку йортларында дәүләт хисабына белем алу мөмкинлеге тудырылган. Күпләрнең төшенә дә керми торган социаль яклау хезмәтләре һәм башкалар. Уйлап торам әле, кара алтын табылмаса, бу нигъмәтләр аларга тәтер иде микән? Бездә дә чыга бит ул диярсез. Әйе, чыга. Тик менә чыгып өлгерүгә башка җиргә кереп өлгерә ахрысы. Ә бит Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне, кара алтынны бары дөрес бүләргә, үзләштергә димим, бүләргә, менә шул җирлектә яшәүчеләр файдасына гадел итеп кулланырга гына кирәк. Эй, шул гаделлекләрне ачуым чыгып дөньяның иң озын шәһәре, төгәлрәк әйтсәк, диңгез яры буйлап 80 чакрымга сузылган шәһәр буйлап йөргәндә, йодрык күрсәтеп авыз тутырып сүгенәсем дә килгән иде. Ярамый. Сүгенгән өчен 3 ай, йодрык яки урта бармак күрсәткәнгә 6 ай тормый икән монда.